Авыл уңганнары аяз көннең һәр минутын отышлы файдаланып бар көчләрен уракка юнәлтә. Бу җәһәттән Муса Гәрәев исемендәге кооператив эшчәннәре сынатмый. Басучылыкны күтәрүгә, уңыш алуны арттырырга, тармакны тотрыклы үстерүгә ныклы игътибар бирелә. Әйткәндәй, хуҗалык уңганнары агымдагы елда 3400 гектарда бөртекләрне җыеп алу бурычы тора. Әлеге эш 104 гектарлы сабан будайы басуында бара. Кооперативта барлыгы 1275 гектарда сабан будайы чәчелгән. Корылыкка чыдамлы, югары уңыш бирә торган Нерда, Архат, Ульяновская 105 сортларына өстенлек бирелгән. 5 комбайн бер-бер артлы төшеп, иксез-чиксез диңгез иңләгән кораблар сыман иркен басуларны гизә. Тәҗрибәле игенчеләр Урал Хамидуллин, Фнун Зарипов, Рәсүл Сәетов, Рәфис Дәүләтов, Галим Дияров уңышны суктыра, лаеклы хезмәт сала. Комбайнчылар туктап тормасын өчен ашлык ташучы водительләр дә өлгерлек күрсәтергә тырыша. Шоферлар Ирек Самигуллин белән Тимерхан Галиәхмәтов бар көчләрен салып эшләрен башкаралар. Яңа уңышны сушилка операторы Фәнил Закирьянов һәм ашлык чистарту агрегаты операторы Илшат Курбанов кабул итә. Шушы Бишкарай авылында туып үстем. Сегезне беткәч Сапотога бардык. Сапотоны бетереп кайткач тракторга утырдым. Шуннан бери тракторда эшләймен. 4 ел компанияда эшләйм. Элекке компаниялар түгел, хәзер яңалар яңа сайын. Элекке компаниялар икенчерәк бит. Кирәк. Бу аркасы дебаса әйбәтрәк дә ул. Ну, бу елына карап бик әйбәт килмәде. Уңышлар тазалык. Эшләрендә күбрәк уңышка ирешсеннәр. Район авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре хуҗалыкларның уракка яхшы әзерлек белән килүен билгеләп үтте. Техникада ашлык складлары да тулысынча әзер. Көтелгән уңыш булмавы гына күңелне тырный. Табигатьтән узып булмый. Булганының бәрәкәтен бирсен. Лена Насартинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.